Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Коронавируска каршы чаралар катгыйлана, җәмәгать урыннарында битлексез йөрергә ярамый. Бөек җиңү мөһим, әмма халыкның сәламәтлегендә кайгыртырга кирәк. 9 майда үтәсе чаралар кичектерелде. Чеч хәнәләр эшли башлады. Бирдә куркынычсызлык чаралары ничек үтәлә, Лилия Гатина ачыклады. Республика халкын битлек кияргә мәҗбүр иттеләр. Татарстан Республикасының премьер-министры Алексей Песошин тиешле карарга кул куйды. Карар нигезендә 20 апрельдән башлап Татарстан халкы сату, хезмәт күрсәтү объектларында, җәмәгать транспортында битлекләрдән булырга тиеш. Әлеге чаралар санитар-эпидемиологик хәл белән бәйле 20 апрельгә Татарстанда коронавирус йогышы белән азарлануның 39 яңа очрагы ачыкланган. 11 кеше хастаханәдә, 28 кеше өйдә дәвалана. Республика оператив штабы хәбәр иткәнчә, Чаллыда тагын 6 очрак теркәлгән. Хәзер яңартылган статистика буенча Чаллыда авыручылар саны 47 кешегә җиткән. Кызыл майданда 9 майга багышланган җиңү парады күчерелә. Парадны уздыру өчен әзерлек эшләрен хәзер үк башларга кирәк, әмма эпидемия белән бәйле рәвештә куркыныч. Бу миңа парадка һәм башка массу күләм чараларга әзерлекне башларга хокук бирми, дип белдерде Россия президенты. Шуңа бәйле рәвештә Владимир Путин бөек җиңүнең 75 елы уңайнан планлаштырылган барлык массу күләм чараларны әзерләүне һәм үткәрүне кичектерде. Президент ассызыклаганча 9 май датасын гамәлдән чыгару мөмкин түгел һәм ил җитәкчелеге ветераннар бүгенге буынның кайгыртуын һәм рәхмәтен тоеп яшәсен өчен кулдан килгәннең барысында эшләргә кирәк диде. Мы заставим отступить угрозу, с которой столкнулись сегодня. И тогда обязательно проведем все запланированные на 9 мая мероприятия. Сделаем это тепло и торжественно. Разумеется, в нынешнем 2020 году, тем более, что весь этот год объявлен в России годом памяти и славы. Обнимем тогда наших ветеранов. Будет и наш главный парад в Москве на Красной площади. И, конечно, марш бессмертного полка. Обязательно будет. Матурлык салоннары эшли. Татарстан Республикасының премьер-министры Алексей Песошин тиешле буйрыкка кул куйды. Карар нигезендә Татарстанда чәч-тараш хәнәләр янә өстәмә куркынычсызлык чараларын үтәп 20 апрельдән эшли башлыйлар. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Пандемия аркасында чәч-тараш хәнәләр 30 марттан бирле эшләмәде. Бүгеннән шәһәр салоннарында эшне яңадан башладылар, әмма бер шарт белән куркынычсызлык чаралары үтәлергә тиеш. У нас имеются бактерицидные лампы. Мы с утра обрабатываем помещение, в районе 20 минут. Делаем влажную уборку помещения, обрабатываем поверхности. Также у нас имеется дезинфекция рабочих инструментов. На входе у нас имеется санитайзер для клиентов. И также у нас имеется еще какое-то количество масок для тех клиентов, которые у нас будут приходить без масок. Клиентларны алдан телефон аша яздыралар. Салонда бер юлы килүчеләр саны буенча чикләүләре юк. Әмма чәч-тарашхана клиентларына метр ярым дистанцияны үтәргә һәм медицина битлеген киергә кирәк, осталарда саклык чараларын үти. Клиентов мы также принимаем по предварительной записи. Между клиентами у нас идет 10 минут. В течение этих 10 минут мастер наш обрабатывает свое рабочее место. С утра у нас имеется градусник, то есть мы измеряем температуру мастера. Если в норме и никаких признаков гриппа либо ОРВИ нет, то он приступает к работе. У него в наличии имеется маска, который меняется каждые 2 часа. Также имеются перчатки, которые меняются после каждого клиента. Чәч-тарашханәгә бару өчен СМС рөхсәт алырга кирәк. Цифрлы пропускларда яңа 11-нче чәч-тарашханәдә булу максатын өстәделәр. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Коронавирус эпидемиясы үз изоляция режимы һәм предприятиеләрне ябу сәбәпле авыр хәлгә эләккәннәргә ярдәм күрсәтелә. Чаллыда мохтаҗларга азык-төлек җыелмалары китерелә башлады. Шулай ук Казан федераль университетының Чаллы филиалы Тулай торагында яшәүче 900 чит ил студенты һәм күп балалы гаиләләр гуманитар ярдәм алды. Ышаныч социаль ярдәм күрсәтү вәкилләре КамАЗ футбол клубы белән берлектә күп балалар һәм аз тәэмин ителгән гаиләләргә азык-төлек һәм шәхси гигиена чаралары китерде. С городского комитета нам списки присылают
мы по ним разносим. За вчерашний день, получается, развезли 34 семьям продуктовые наборы. Сегодня около 50 семей. Елена Баранова гаиләсенә дә азык-түлек алып килделәр. Аның 5 баласы бар. Икесе зур, өчесе мәктәп укучысы, алар дистанцион укытуда. Күп балалы әни мастеровые театрында вахтер булып эшли. Нас закрыли на карантин. Ну, так как я в охране, мы работаем. Директора помогает, и нам сразу средства защиты выдали. В общем, сразу реагировали. Казан федераль университетының Шолы филиалындағы 900 студент котлаулы хәлдә калган. Олар Түркменстан, Таҗикстан, Казахстан, Үзбекстан, Конго һәм Нигериядән укырга килгән. Тик самолет һәм поездларда йөрү тыелу сәбәпле туган якларына кайта алмаганнар. Банк операцияләре шикләнгәч, ата-аналары акча күчерә алмый. Я сам приехал с Казахстана и понимаю, что сейчас экономическая ситуация для нас тоже сложная. Особенно попадает под удар житель Туркменистана, потому что нет возможности пересылать деньги им. И вот очень благодарен ректору университета, что вот помогают всеми силами нам, продуктами, вещами гигиены. Башта КФУ җитәкчелеге студентларны үз көче белән тәэмин итте. Хәзер шәһәр эшмәкәрләре дә, Тукай район администрациясе дә актив ярдәм итә. Студентларга карабыдай, дөгет, тукмаш, көнбагыш мае, шикәр һәм чәй тапшырылды. Шушы көннәрдә 10 капчык он алып килергә дип вәгъдә иттеләр. Кроме того, они поставят нам сельхозпродукцию. Вот сегодня должны вечером привезти 2,5 тонны картофеля, тонну свеклы и тонну моркови. Мы выражаем огромную благодарность главе администрации за такую оказанную помощь нашим студентам. Студентлар үзләре дә эшсез утырмый, битлекләр тегәләр. Моның өчен барлык материалларны шәһәрдәге оешма тапшыра. Эльвина Андрова, Валерий Новожилова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Шолыда толпан тешләү очраклары теркәлгән. Куркыныч бүҗәкләрдән 4тән алып 11 яшькәчә 11 бала зыян күрде. Толпаннардан ничек сакланырга толрак алдагы материалда. Ой башыннан Кама балалар медицина үзәгенең травматология пунктына толпаннар тешләүдән 11 бала мөрәҗәгать итте. Быел җылы һава торышы аркасында бүҗәкләр гадәттәгедән иртәрәк активлашты. Беренче очрак 3 апрельдә теркәлгән. Один случай был укуса клеща в этом садоводческом обществе, один в собственном дворе коттеджном, ну и 2 детей были укушены клещами, которых занес пес домой после выгула. Всем детям была оказана, во-первых, помощь. Первое, какая это помощь? Это удаление клеща, помещение в соответствующий контейнер. Хәзерге вакытта барлык пациентлар өйдә инфекционистлар күзәтү астында. Яшь кына толпаннар энцефалит һәм боррелиоз таратучылар булып тора. Бер толпан тешләү генә җитди нәтиҗәләр белән тәмамланырга мөмкин. Шуңа күрә вакытында медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать итү бик мөһим. Если раздавить клеща, то взрослый тоже может заразиться, если клещ заразный. Если вы, люди, заметили, что у ребенка есть клещ, и если он имеет возможность в ближайшее время к нам приехать, лучше мы удалим. Почему? Потому что у нас это уже отработано, и мы удалим без всяких остатков, чтобы в коже ничего не осталось. Толпаннар тешләүен кисәтү өчен табиблар үз изоляция режимын үтәргә һәм шәһәрдән чыкмаска киңәш итә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерсә соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сәламәт булыгыз. Tatmedia.ru. Подписывайтесь онлайн на газеты и журналы легко и быстро.